Саламатсызбы достар, қайда келдік? Бана Тат медиаға. Бізді сақырдылар шында қонаққа. Даже Альбертті сақырдылар. Хәді Альберт ендік. Представляете, Тат медиаға бізді сақырдылар. Прикиньте. О, бұна келді. Сәлем қыздар. Біз сені көрдік. Біздің мұна күттен төлгене. Татарларға бақшыларға. Батыр. Қара десек банда батыр. О, қарағыдар достар, немендей өстел бізге әдірлегенде. Бұл шейгіне. Бұл сейгіне тейдер. Вот рахмет. Көрдіңіз немендей өстел. Алар білгенде, что мен ашарға яратам. Именно өстел әдірлегендер, прикиньте. Ай, рахмет. Не? Бір министрлардың нейіне електігі өте құрады. Мен бұндай коммент толтырған не осы есіп? Несін мен бұнда келдім. Мен бұнда достар келдім. Специально ашарға. Настоящий татарский уш-пушмақ. Тәмлі болса, мен ашаман. Рахмат. Нүктәмлі. Көзім пішірді. Қосастамды достар. Мне кажется, Валдаю. Жоқ, алданға оқшамаған. Нүктәмлі. Тәмсіз қайырлы күндер. Біз бүгін Тат медиада башқұрт блогерлар білен ұшырашуыздырабыз. Шуңа көрә дәйні міне ең танылған башқұрт блогерларын өзі бізге жидік. Шулай татар блогерлары да келешек. Бірге фикір алышып, мақтанышып, бәхәсләшіп отырашақпыз. Міне шундай жанлы фикір алышу болашақ. Оранны бузурга ярамай. Татар башкортлар, алар туганнар, якын туганнар. Оранны бузурга керек түгел, дус буларга керек, аралаша керек. Biz татарлар башка җырларын тыңлыйбыз, башка спектакльләрне карыйбыз, башка җырларны яратабыз. Шулай ук башкаларда татар культурасы, татар әдәбияты сезгә кызык. Менә без бер-беребезне шулай байдырга тиешбез. Biz бергә булсак, тормыш киңрәк була. Имеет чорында Бізге Тат медиаға экскурсия ұйыштыралар. Онлайн форматта эшләү. Монда видеокамералар куелган. Безнең менә әүвәлчә пандемия вакытында күп пресс-конференциялар монда үтә. Шушы безнең тарихи бинада Достар, қарағыз немендей открыткалар бар. Мына. Прикольный. Хаттарский открыткалар. Бұны мен алып қайтып кетем. Нейіңдің нейін нетер деген. Бізді біләгірме обзорный площадкаға алып кетілер. Ух ты! Уңақта қарасаңыз, Идел елғасы көрініп тұра. Идел. Көресің, корабльлер рейдта тұралар дегенде. Біз қайдабыз, Алеся? Біз Өзің ұныттың. Алеся даже өзі ұнытқан. Қайда ол? Қайда? Татар информда. Татар информда. Татар информ ең зор біздің филиал. Мұнда 100-ден артық кіші эшлей. Татар информ мәгълүмат агентлыгы 2 телдә эшли, татар һәм рус телләрендә. Үзебезнең шушы балачак студиясында инде бик күптәннән 1 елдан артык без менә бик матур проектларны тормышка ашырып торабыз. Достар, қарағыздар, Тат медиа немендей вывеска тұра. Настроение все бросить и уехать в Башкирию. Представляете мы? Алар хотят все бросить и уехать в Башкирию. Сөйлешеларда кіртемен шундай бейімде, шундай түргіше енді, контент шундай. Сен әйетігі түргі Разностороннее. Абмен опытым. Мен бір гіне түрлілікні яратмайм бол. Қайшандар шиғырлар язадыр ем. Бізді достар сақырдылар ресторанға, конференцияға. Альберт аудан югірі, ең осы Альберт. Урман күп бит татарда. Агач күп булган, йортны уҗалып, агачлар эшләнгән булган. Вот вид, самый шикарный вид каза. Маган күленә. Бүләк бирер. Казанда булдыгыз, Казанны бөтенләй әле өйрәнеп алмады. Шуңа күрә сезгә Татарский мир дигән китап менә шундый бүләк. Кайткач укып чыгырсыз. Татар дөньясы. Рәхмәт. Шундый татар дөньясы дигән китап миңа күрсә кызык булыр. Анда безнең ике халык арасындагы бәйләнешләр турында бик күп язылган.
Татарлар белән башкалар арасында укып чыгарсыз. Обязательно. Рәхмәт. Чәк. Ага, рәхмәт. Bunu кайтып өткән Саша өтәбез. Юлда сәйсеп, сәксәк ашап. Рәхмәт, бүтәгеткәле. Biz mana restorandan sıktık. Kuğu tarafını aşattılar bizi ul restoranda. Ana da Albert'in esi kepeyip kepsi kaçtı. Sırası şu esil tarttı. Oy fulem. Yakasın abduşa aşattılar dostlar. Hoşçu. Şimdi aşamagan neme kalmadı. Şu hatlım ne demli pişireler ul restoranda. Bravo, min dis aşağı bittim. Даже ekmeklerini aşağı bittim. Bravo da ekmek aşamadı. Даже min ekmeklerini aşanım. Var ya size okşanı mı? Menga o'xshani, особенно salat. Salatlar вообще. Ayy. Nindaydir salat shunday. At etinden salat aşattılar. Xatarnıq təmli. Qarshi aludары һәм уларның безгә мөнәсәбәтләре бик нык охшаны. Ондай бөтә ердә лә юк торганыбызга каршы. Ә монда вот булды. Рәхмәт уга. Вообще bizga o'xshana встреча. Biz yani tanıştık. Tatarskiy blogerlarman, которых men даже bilmeydim. Mana şu встречалар bildim, что оказывается shunday blogerlar bor ekan. Альберт тоже встречалар участвует вообще-то. Evet Альберт o'xshanami? Ayetdi. Короче, ендana dostlar menga, потому что men bunda мешаться etам. Ой, bunda уже qo'rqinch пробка башлана. Ana qo'lingni huzmat, короче, аварийный ситуация создавать деп барам достар. Шуга o'xshay теретип кенә һөйдем. Короче, безгә бис o'xshana, нык o'xshana. Короче, достар, туктанык Мамадышевский рыбный рынокка. Бунда evet көне-түні балык хаталар. Потому что олардың ыргәһендә зур елгага, немеде елга ага икән онтканда барам. Агалар достар. Альберт балык алырга тора. Менә балык алам. Альберт достар балык хатырныг яратып бесейхме, алар Азалияма икеһенник балык яраталар. Шуга кел да, без Казандан кайтып барганда кел ошында туктайбыз да мына ошо рынокка. И алабыз балык. Бунда эле даже куадылар хаталар. Ох, неме дегене балыктар юк бунда. Бунда күпме балык. Әдәм бит бунда, короче, көне-түне хаталар. Көндер киһәңдә хаталар, төнен киһәңдә хаталар, касан теләйң хаталар. Весь bütün продукциялар свежий. Налим ты. Налимнан сонда айырмай. Представляете ме? Рыбак баласы. Налимнан сонда айырмай. Ага, һезгә рәхмәт. Авылыгыз бул карап тора. Үсүп туңып, неме? Кайткан киләме? Кайтыгыз әле, Алып пожалуйста. куй. Алып кайтмайбыз без, белдеңме? Кайтыгыз әле. Балыклар арасына алып келдиләр. Бул утыра илап кайтагы килә, әсәбрәк. Айтып индек шикелде. Күттер шакмактай булган, утырып килеп 7 сагат буена утырып карагыз. Конечно, эзең дә күтегез шакмактай була. Уфлем. Азалия калган әсәй менән, белмәм, юкайдар микән, юк микән, потому что вакыт уже төнгө 1. Прикиньте. Өйгә кайтып индек, наконец-то, и карагыз әле балар уже мына балык аша утыралар. Ана ярты балык юк. Азалия хагынган безде. Тоже балык ярата, evet. Тәмле булган. Әсәй юк та ята. Мен сәйсәм, моны сөйем. Монда әсәйнең пустырниге тора, что ли? Bütün өйдә пустырник исе.